Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Ahiret derslerin devam etemiz. Biz indi kiringine kıyamet gününün ahırına, akşamına deb aytamiz indi, yaqınaydık. Hem bizning bir necha gina ders kaldı. Şu kıyametning ahırında nerseler bulacak, nindi vakigalar bulacak. Şularning birisi turunda bugün söz baracak. Ул da bulsa gamellerini ulşev, gamellerge beye koyu için ulşev, mizan koyu. Bugünkü tema bizning mizan deb atala. Ulşev, ул indi bizning için bilgili narsa, şulay bit. Çünkü dünyada elegilikten, burungudan ulşev degan cihaz ул kullanılgan. Aның indi türlü zamanalar özgergen sayın, aның indi bizmeni bulgan. Şulay bit, iki yakka, әлі biz kişkine vakıtta itni ölçüleri, anarısın бар, iki яктан тәлинкәлі, bir yağına gürler koyalar idi, ikinci yağına indi әйбірні salalar idi, şulay bit. Anarısın indi, alar yaڭарды, alar yaڭалары çıktı. Hazır indi elektron ölçevler, şulay bit indi. Şuğa göre бар ölçevler, alar ağırlıkны qarый. Бар ölçev mesela soңғы вакытта актуаль булып бара инде. Тән температурасын qarый. Ул да ölçev үзенә күрә, шулай бит. Алар да төрле, алар да үзгәрә. 10 елдан тагын нәрсәләр уйлап чыгарачаклар. Ул инде Аллаһ кына белә, ләкин үлчәүләр алар бар. Шуңа күрә элек-электән үлчәүләрне алдарга өйрәнгәннәр, җайларга өйрәнгәннәр кешеләр. Шулай бит инде. Базарда үлчәүләрне кили торган булганнар. Шуңа күрә ул Коръәни Кәримдә Мутаффифин сүрәсе бар. Аллаһ Тәгалә «Вайлул лил мутаффифин» дип башлый. Хәсрәт булсын киметеп үлчәүчеләргә ди. Ягъни әгәр үзләренә алсалар, алар ди дөресен алалар ди, алдатмый үзен. Ә кешегә биргәндә нәрсә? Киметеп бирәләр ди. Аллаһ Тәгалә үлчәү турында Коръәндә әйтә. Шулай ук килә Шугайб пәйгамбәр, ул бит инде пәйгамбәребездән ничә мең еллардан килде. Аның халкында да күрәсең сәүдә, сату таралган булгандыр, анда да үлчәүләрне алдый торган булганнар үлчәүдә. Шуңа күрә ул үлчәү элек-электән килгән. Һәм инде әлбәттә кыямәт көнендә аның инде ахырына җиткәндәрәк куелачак үлчәү. Һәм бу үлчәүдә нәрсә үлчәячәкләр? Кешеләрнең кылган гамәлләрен. Ягъни эшне үлчәп, ул эшкә нәрсә куелачак? Бәя куелачак. Хакыйкый бәя куелачак. Кемдер үзенең эшен бик кыйммәтле, бик затлы дип күрергә мөмкин. Ләкин үлчәүдә аның һич кыйммәте булу, һич кыйммәте булмавы ачыкланырга мөмкин. Кемдер ниндидер гамәлен бәлки җиңел генә дип карар. Кыямәттә ул бик зур гамәл булып чыга. Мәсәлән, бар бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисе, юлда ботак ята иде ди. Ул шул ботакны күреп ди, карале моңа кемдер абынырга мөмкин бит. Дип ихлас күңелдән шул ботакны алды ди, Аллаһ аны шуның сәбәпле җәннәткә кертте ди. Bir караганда иелеп ботак алу авыр эш түгел. Ул аны онытты. 5 секундтан ул аны онытты. Шулай бит инде. Чөнки ботак алган өчен медаль бирмиләр, орден такмыйлар, аны инде газетларга язмыйлар. Ул бәләкәй бер, ләкин ихластан булды. Кемдер шуңа абынмасын, сөртенмәсен, имгәнмәсен дип алып куйды. Нәрсә? Аллаһ шуның сәбәпле җәннәткә кертте. Шуңа күрә үлчәүләр гамәлләрнең хакыйкый бәясен әйтәчәк. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең әмере белән шушы үлчәүләр куелачак. Һәм һәрбер кешенең, bütün кешенең кылган гамәлләре шул үлчәү аша үтәчәк. Аят һәм хадисләр безгә нәрсә дип әйтә? Бу үлчәүләр хакыйкый. Чын үлчәүләр. Бу ниндидер теге күчмә мәгънәдә образны әйтелгән сүз түгел. Чөнки Аллаһ Тәгаләгә һәр кешенең кылган гамәлләрен белү, аңлау өчен кирәкме үлчәүгә салып тору? Кирәкми. Аллаһ һәр нәрсәне белүче.
Ләкин Аллаһ Тәгалә ул үзенең гаделлеген күрсәтә һәм кешенең гамәлен үлчәүгә салып үзенә күрсәтә. Менә ди, синең гамәлең ди. Менә аның бәясе шундый ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең әмре белән бу үлчәүләр хакыйкый булачак. Ләкин бөтенләй менә һәрбер нишкәлеге белән, чөнки ничек инде гамәлне, укыган намазны ничек күрсәтергә була. Шулай бит? Ансын инде Аллаһ Тәгалә үзе белә. Ләкин Аллаһ Кур'ан-ы Кәримдә нәрсә ди? Кыямәт көнендә ди, без мәвазинул кист. Ягъни гаделлек үлчәүләрен, хәтта күплек санда әйтә, гаделлек үлчәүләрен куячакбыз ди. Урнаштырачакбыз ди. Һәм нәрсә ди? Бер кемгә дә золымлык кылынмас ди. Бер кемгә золымлык нәрсә ул? Несправедливость. Гаделсезлек. Бер кемгә дә артыгында бирмәсләр, бер кемнекендә киметмәсләр. Бер кем дә әйтә алмас. Мин күбрәк эшләгән идем, нигә? Минекен әз булды дип. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең гаделлек үлчәүләре бер кемгә дә золымлык кылмаячак. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Бу Әнбия, Әл-Әнбия Пәйгамбәрләр сүрәсе 47-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әгәр дә кешенең бер гәршиш бөртеге." Гәршитсе бар бит? Менә күп кеше инде аны шәһәр кешесе белми, яшьләр бигрәк тә. Хәзер бар, Аллаһка шөкер, кибеттә зернистый гәршитсе бар. Менә ул кичкенә, бик кичкенә, ул карабудайдан да, будайдан да аның бөртеге кичкенә, түгәрәк ул. Тары ярмасы кебек. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Менә шушы гәршиш бөртеге кадәр генә әгәр дә кешенең гамәле була икән, ул гамәлне китерәбез, үлчәүгә салачакбыз ди. Ягъни кичкенә генә гамәлләр дә берсе дә нәрсә? Югалмый, берсе дә каядыр китми. Бөтенесе киләчәк. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Без хисаплаучы буларак җитәбез ди. Ягъни Аллаһ үзенең бөеклеген әйтә инде, без дип. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мин ди хисапны алып бару өчен, бухгалтерияны алып барырга мин җитәм" ди. Аллаһ Тәгалә безгә моны Әл-Әнбия сүрәсе 47-нче аятларда әйтте. Сөйкле пәйгамбәребез мизан турында нәрсә ди? Бу хадисне безгә Сәлман радиллаһу анһу тапшыра. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Кыямәт көнендә ди куелыр шундый үлчәүләр ди, әгәр җир һәм күкләрне үлчисе булса, алар ул үлчәүгә сыйырлар" ди. Ягъни 7 кат күк, без аны җирне без күз алладык. Шулаймы? Гагарин әйләнеп кайтты. Все нормально, түгәрәк җир. Ягъни инде Гагаринга хәтлектә Галилейлар ниләр әйткәндә, җир ул әллә ни зур түгел, безнең өчен зур булса да, ләкин күкләр алар бик зур. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Беренче кат күктән икенче кат күккә 500 ел очырга кирәк" диде. Аннары соң тагын 500 ел, тагын 500 ел, 7 кат күк. Шуңа күрә бу безнең башыбызга, акылыбызга, зиһенебезгә сыя торган, безнең күз аллавыбызга сыя торган әйбер түгел. Бу бик зур. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Әгәр дә күкләрне һәм җирне үлчисе булса ди, кирәк булса ди, алар үлчәүгә сыярлар ди. Һәм шунда фәрештәләр әйтерләр ди: "Я Раббым, син бу үлчәүдә кемнәрнең гамәлләрен үлчәрсең" ди. Кемнәрнең гамәлләрен? Аллаһ Тәгалә әйтер ди: "Кемнекен теләсәм шуныкын". Аллаһ кемнекен тели, шуныкын үлчи. Шулай бит? Шуннан соң фәрештәләр куркып калырлар ди. Куркып калырлар ди һәм әйтерләр ди: "Субханак, и Раббым, син бар кимчелектән паксың, без сиңа тиешенчә гыйбадәт кыла алмадык" дип әйтерләр ди. Фәрештәләр дә куркып калачак. Үзләренең кылган гыйбадәтләренең кимчелекле икәнен күреп. Без беләбез, фәрештәләр алар бер гынахсыз көн-төн Аллаһка гыйбадәт кылучылар. Шулай бит? Бу хадис Имам Хаким риваятендә килә, сахих хадис бу. Менә шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Үлчәү кирәк булса җир һәм күкне дә, җир һәм күкләрне дә үлчи ала диде. Менә монда Аллаһ Тәгалә мәвазинул кист диде. Гаделлек үлчәүләрен куябыз диде. Әнбия сүрәсенә кайтабыз, 47-нче аят. Гаделлек үлчәүләре күплек санда. Шуңа күрә галимнәр сорау билгесе куйдылар. Үлчәү берәүме?
әллә алар күпме? Һәм чыннан да галимнәр бу мәсьәләдә төрле фикерләргә, төрле карашларга бүленделәр. Һәрберсенең инде үзенең дәлиле бар, үзенең таяныр нәрсәсе бар. Шуңа күрә кайбер галимнәр әйттеләр, һәрбер кешегә аерым индивидуаль үлчәү куелыр диделәр. Кайбер галимнәр әйтте. Моны бөтенесе әйтми. Кайберләре нәрсә диде? Үлчәү ул берәү була. Ләкин Аллаһ Тәгалә бу үлчәүгә бик күп гамәл салыну сәбәпле Аллаһ аны күплек санда әйтте ди. Күплек саны. Мәсәлән, бездә бит инде хөрмәтле кешегә сез дип әйтәбез. Шулай бит? Берәү генә булса да. Шуның кебек үлчәүгә бик күп гамәл салыначак. Менә күз алдына китерик. Бүген җир өстендә ничә кеше яши? 6-7 миллиард. Уйлап карагыз, 7 миллиард кешенең генә алсак та уртача ничә ел? 50 ел дип әйтик. Чөнки балалар да уйлап бит, шулай бит. 50 ел гына дисәң дә, 40 ел гына дисәң дә, аның 40 ел буе кылган гамәлен салырга кирәк шушы бер үлчәүгә. Шуңа күрә гамәлләр бик күп салыначак. Аны инде галимнәр әйтте, үлчәүләр күп түгел, ул берәү генә. Ләкин ул үлчәүгә күп гамәл салыну сәбәпле нәрсә диде? Ул күплек санда языла диде. Күплек санында Аллаһ Тәгалә әйтте ди. Шуңа күрә галимнәр алар бит һәрбер аятның һәрбер сүзенә таяналар. Шулай бит? Аллаһ Тәгалә бит мизанул кыст димәде, гаделлек үлчәү димәде, үлчәүләре диде. Шуңа күрә озын сүзнең кыскасы, монда инде бәхәсләр күп килә. Аның буенча тегеләр үз дәлилләрен китерәләр, булар үз дәлилләрен китерәләр. Монда инде әйтелә, бу китапны язучы да шул фикердә инде барыбер үлчәү бер булыр дип. Үлчәү бер булыр дип, һәм ничек үлчәнәчәк? Менә уйлап карагыз, бөтен кешене үлчәп бетерергә күпме вакыт кирәк? Аны Аллаһ кына белә. Чөнки кыямәт үлчәве, Аллаһның үлчәве, аны бу дөньядагы үлчәүләр белә, кешеләр уйлап чыгарган җиһазлар белән, ансы да Аллаһ биргән зиһен белә. Шулай бит инде. Аны чагыштырып булмый. Шуңа күрә кыямәт бу дөньяда хәзер 10 капчык бәрәңгене үлчәү өчен дә нәрсәдер эшләргә кирәк икән, ә монда 7 миллиард түгел бит. Атабыз Адәмнән башлап, әйдәгез, история человечествоны алыйк. Атабыз Адәмнән башлап, бүгенге көнгә кадәр ничә мең ел үтте, һәм бүгенге көннән соң кыямәт көненә кадәр тагын күпме калды Аллаһ белүче. Шушы мизгелдә, шушы вакытта, дәврдә ничә миллиард кеше килгән, аны Аллаһ кына белә. Ләкин берсе дә калмый. Шулай бит, без әйттек. Аллаһ Тәгалә бөтенесен җыя дидек, кемдер суда батып балык ашаса да, кемдер утта янып бер нәрсәсе калмаган кебек тоелса да, Аллаһ бөтенесен кешенең койрык сөягендәге орлыгыннан яңгыр яудырып терелтә, таба, китерә, һәм гәршиш бөртеге кадәр кешенең гамәле булса да, ул аны үлчәүдә күрә. Шулай бит? Явызы да, начары да. Фәмән ягмәл мисқала зарратин хайран яра, ва ман ягмәл мисқала зарратин шарран яра. Кеше бер мыскыл кадәр генә, бер мыскыл, ягъни кичкенә генә, бер бөртек кадәр генә кешенең яхшылыгы була икән, ул аны күрәчәк ди. Бөртек кадәр генә гынахасы булса да, ул аны күрәчәк. Ул аны үзен уткан инде. Тегендә нәрсәдер эшләгән, моны шудырган, тегене алдаган, монда үлчәвен киләгән, гомер буена күп җыелган. Ул аны уткан. Шулаймы? Уткан ул аны күптән. Ләкин нәрсә? Фәрештәләр бит язып бара. Аллаһның бухгалтериясе эшли. Ревизорлар тора. Шулаймы? Шуңа күрә кыямәт көнендә бөтенесе киләчәк. Бар кайбер әйтик, әһле сүннәттән тайпылган кайбер галимнәр бар, алар инде үз юлларында, мәсәлән, мугтазилитләр, алар инде сүннәттән аерылып чыккан. Алар әйтәләр, бу хакыйкый үлчәү булмаячак диләр. Хакыйкый үлчәү булмаячак диләр. Ни өчен? Чөнки монда гаделлек турында сүз бара ди. Алар инде үзләренең дәлилләрен китерәләр. Аллаһ Тәгалә үлчәү куймый, ул гаделлек куя, шуңа күрә үлчәп тору булмаячак. Аллаһ үзе билгеләячәк дип әйтәләр. Ләкин әһле сүннә вәл җамаға галимнәре
Әйтәләр, бу дөрес түгел диләр. Бу дөрес түгел диләр. Бу фикер дөрес түгел, чөнки үлчәүләр әйтелгән, хадисләрдә үлчәү тасвирланган хәтта сурәтләнгән. Шуңа күрә галимнәр әйтәләр, үлчәү булачак нинди? Супер современный, электронмы? Юк. Әйтелә, үлчәүнең булачак стрелкасы, угы, үлчәүнең булачак ике якта ике тәлинкәсе булачак. Һәм шул тәлинкәләр басылачак яки бу якка, яки бу якка дип әйтелә. Шуңа күрә, теге урыслар әйтмешли, по старинке, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте инде ул. Аллаһ теләсә, безнең күз алдыбызга да, башыбызга да килмәгән әйберләр. Ләкин менә шунсы булачак, безнең күз алдыбызга да килмәгән әйбер. Менә шундый үлчәү булачак. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям моны 7-нче гасырда әйтте инде. Кеше аңласын өчен, шулай бит? Шуңа күрә заманалар үзгәргән саен ул үлчәү үзгәрми. Ләкин әйткәнебезчә, бүген яшәгән 7 миллиард кешенең генә анда атсаң да гамәлен, аны күз алдына китереп булмый, ничек үлчәп бетерергә була? Һәм берсе дә ялгышмый, берсе дә югалмый, берсе дә качмый, кыелып калмый. Шулаймы? Нидән? Тәлинкәдән. Шуңа күрә бу инде галимнәрнең сүзләре. Алга таба. Ничек гамәлләр ничек үлчәнәчәк? Үлчәүгә нәрсә салыначак дигән сорауны куябыз. Менә монда, субханалла, галимнәр Коръән аятларына, сөйкле пәйгамбәребезнең хадисләренә нигезләнеп берничә вариант, берничә фикер әйтәләр. Шуларның беренчесе. Галимнәр әйтәләр, кыямәт үлчәүенә кешеләрнең гамәлләре үзләре салыначак ди. Гамәл салыначак. Моның гамәл, намаз. Ләкин намазны нишләтергә, ничек салырга? Ураза, аны тотып буламы? Күреп буламы? Юк. Мәсәлән, кешенең Коръән укып утыруы, нәрсә анда хәрефләр салынамы? Берем, бухгалтериядан. Мәсәлән, садака бирде. Садака ул бит инде 5000лек чыгарып бирдең ни. 5 тиен авыррак. Шуңа күрә галимнәр нәрсә диләр? Кешенең дөньялыкта кылган һәрбер гамәле материализуется. Ул гәүдәләнә. Һәм шул гамәлнең гәүдәсе салыначак нәрсәгә? Үлчәүнең тәлинкәсенә. Изгелектә, явызлыкта дип әйтәләр. Моңа дәлил. Беренче дәлил. Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бу сахих хадистә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кәлимәтән. Барды ике сүз ди. Ул ике сүзне ди, хабибатани иләр рахман. Аллаһ ярата ди. Бу ике сүзне Аллаһ ярата ди. Тел белән әйтергә ул сүзләр җиңел ди, телгә җиңел ди. Ләкин кыямәт үлчәүендә алар бик авыр булачак ди. Телгә җиңел, димәк, әллә ни озын түгел ул, авыр түгел. Ләкин кыямәт үлчәүендә нәрсә? Авыр булачак ди. Субханаллаһи ва бихамди ва субханаллаһи азим. Субханаллаһи азим. Менә шушы ике сүз. Моны өйрәнегез. Моның бу сүзнең мәгънәсе бик зур. Моның дәрәҗәсе бик зур. Бу хадис сахих хадистә. Бу хадис сахих. Шуңа күрә нинди һәрбер гамәл, мәсәлән, намаз нинди рәвештә киләчәк? Түгәрәкме, шакмакмы? Аны Аллаһ белә. Ләкин без беләбез, гамәлләр үзләре салына дигәннең дәлиле бар. Тагын бер дәлил. Коръән уку буенча. Абу Умама дигән сахаба тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, Коръән укыгыз. Укыгыз Коръән диде, чөнки Коръән ди кыямәт көнендә үзен укучы өчен шәфәгатьче булып киләчәк ди. Кем ул шәфәгатьче? Яклый, ярдәм итәргә килә. Аллаһ каршына басып, я Раббым, ул мине укыды дип, ул мине эшләде дип шәфәгать кылыр өчен килә ди. Һәм кем ди Коръәнне укыган булса, һәм аның белән гамәл кылган булса, ул аны яклыячак кыямәт көнендә ди. Бигрәк тә ике нурлы сүрәне укыгыз ди. Ике якты сүрәне укыгыз ди. Бу нинди сүрәләр? Галимнәр әйтәләр, Бакара белән Әл-Гимран сүрәсе. Бигрәк тә шушы ике сүрәне укыгыз ди, чөнки алар ди ерактан ике булут кебек киләчәкләр ди. Яки ике шундый туман, җыелган туман кебек киләчәкләр ди. Яки канатларын җәеп, ике
құш төркеме болып келешекләр ди. Менә уже материализуется, шулаймы? Болыт ул уже күренә. Томан ул күренә. Һәм кошлар өйрө кебек келешекләр ди. Һәм кем Бакара һәм Әл-Гимранны укып, шуның белән гамәл кылды, шуның өчен шафагать кылачаклар ди. Менә бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның хадисе. Һәм икенче бер хадистә Нәвас ибн Самган китерә инде. Коръәни Кәрим ди, кыямәт көнендә ди, шафагатчы булып килер ди. Әгәр аны укып кеше гамәл кылса ди, Бакара сүрәсе белән Әл-Гимран ди, алар ди шушы болытлар кебек дип әйтелә, яки караңгы өер, ягъни кошлар өере булып киләчәк ди, һәм кешене яклаячак ди. Менә шуңа күрә бу хадисләргә нигезләнеп, кайбер галимнәр әйтте, гамәл гәүдәләнәчәк һәм үлчәүгә салыначак диде. Шулай ук тагын бер хадисне алалар, дәлил буларак. Әбу Дарда радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кыямәт көнендә ди, кешенең үлчәүенә ди, аның күркәм әхлагыннан да авыррак нәрсә салынмас ди. Карагыз, әхлак, әдәп, кешенең әхлаклы булуы, олыны олы итә белүе, кешене кеше итә белүе, шулаймы? Кешенең үзен-үзе тота белүе. Менә булар бөтенесе дә нәрсә? Аның әхлагы. Шуңа күрә ислам кешене чакырмый намазга гына. Кешене ислам чакырмый фарызларны үтәп, харамнарны тыйлырга гына. Мәсәлән, әгәр дә кеше намаз укып, гыйбадәт кылып, әти-әнисен зурлый белмәсә, урамда барган өлкән буынга хөрмәт күрсәтә белмәсә, сабыйларга рәхимле була белмәсә, ул әхлаксыз. Кеше белән исәнләшә белми, күрешә белми, кай вакыт әйтәләр бит. Мәчеткә китте дә, исәнләшми дә, нитми дә теге. Анда 80 яшьлек әби утыра, җегет исәнләшми тегенең белән. Әйтәсең дә, ул харам хатын-кыз белән фитнә. 80 яшьлек әбине кочакласаң да гынах түгел инде. Шулай бит инде. Шуңа күрә нәрсә? Кешенең әхлагы булырга тиеш. Мөселманның әхлагы күркәм булырга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Кыямәт көнендә күркәм әхлактан да авыр нәрсә үлчәүгә салынмас диде. Димәк, кешенең әхлагы бик авыр булачак аның изгелекләр ягында. Менә бу да дәлил булып тора нәрсә? Әхлак үзе авыр, димәк, үзе салына. Менә бу беренче караш булды. Икенче караш. Икенче фикер, кеше үзе салыначак үлчәүгә. Һәр кемнең үзен үлчәүгә салачаклар, гамәленә күрә, иманына күрә, тақвалыгына күрә, әдәбенә, әхлагына күрә результат чыгачак инде тегендә. Таблода шулаймы? Стрелка күренәчәк. Шуңа күрә бу як галимнәрнең дә, бу фикер галимнәрнең дә дәлилләре бар. Шуңа күрә хәтта нәрсә дип әйттеләр, кайбер кешеләр зур, таза булса да, аның авырлыгы булмаячак. Зур, таза булса да авырлыгы юк. Кайбер кеше нәрсә? Ябык, арык, тәнле булса да, бу дөньядагы үлчәүгә куйсаң, ул бәлки ул ират 50 килодан артмас. Шулаймы? Гамәленә күрә ул бик авыр булачак. Шуңа күрә кешенең таза яки арык булуыннан тормый. Аның начинкасы кирәк Аллаһ Тәгаләгә. Шулай бит? Тышкы калыбы түгел. Шуңа күрә Әбу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, дөрестлек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте ди, дөрестлектә кыямәт көнендә ди, китерерләр ди шундый дәрәҗәле булып күренгән, шундый кыяфәтле инде, һәм таза кешене ди, симез кешене китерерләр ди. Ләкин Аллаһның үлчәвендә ди, аның ширки канаты кадәр дә авырлыгы булмас ди. Ширки канатына да тормый. Шундай важный. Ул бит әле уйлап карагыз, элеккеге кешеләр бит бездән зуррак булды. Шулаймы? Хәзер дә археологлар бит табалар, олы-олы сөякләрне 5-6 метр Адәм алейһиссәламның гәүдәсе күпме иде? 70 терсәк дип киләме? Ялгышмасам, 60 дипме? Әйе. Уйлап карагыз, ул бит инде икегә бүлсәң дә 30 метр чыга. Шулаймы? 20-30 метр. Шуңа күрә ул кешеләрне үлчәүгә салачаклар. Ләкин кемдер арадан нәрсә? Ширки канатына да тормаячак. Һәм Аллаһ Тәгаләнең илчесе бу сүзне әйткәч, укыгыз Аллаһның китабын ди, һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, кыямәт көнендә без аларга һичбер авырлык бирмәсбез ди. Ягъни авырлык дигән сүз мәшәкать түгел,
вес. Аларның веслары булмаячак ди. Хәтта гәүдәләре фил кадәр булса да, зуррак булса да. Шулай ук кыямәт көнендә китерәчәкләр бик зәгыйф, бик арык кешеләрне. Ләкин шул арык, зәгыйф кешенең весы, хакыйкый вес, авырлыгы. Нәрсә? Тау кадәр булырга мөмкин. Тау авырлыгында булырга мөмкин. Һәм шуларның берсе, мисал, Пәйгамбәребезнең бер сахабасы, Абдулла ибн Мас'уд. Ибн Мас'уд иң галим сахабаларның берсе. Иң зур галимнәрнең берсе. Сахабалар буынында Пәйгамбәребездән гыйлем алган. Ләкин Аллаһ Тәгалә Ибн Мас'удка бик арык тән биргән. Шундый, аның тәне кичкенә булган, аның куллары шундый, беләкләре нәзик булган. Хәтта беләк түгел, аның аяклары нәрсә? Шундый нишкә булган. Хәтта кай вакыт кешеләр көлә торган булган. Бер вакыт шундый хәл була. Абдулла ибн Мас'уд басып торганда бик каты җил чыгып ала да, ул селкенеп куя шулай. Селкенеп куя. Һәм кешеләр көлә башлыйлар. Ну, кызык бит инде ул теге ир кеше басып тора, бәләкәй генә буйлы, җил исә дә, теге начарлык белән түгел, мыскыл итеп түгел, просто кызык була инде кешеләргә. Һәм кешеләр көлеп җибәрәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә, "Нигә көләсез?" ди. Нәрсә булды ди? Нигә көләсез ди? Шуннан соң әйтәләр, "Я Расулулла, аның да аяклары шул кадәр нишкә ди, шуннан көләбез" диләр. Шуннан көләбез диләр инде. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, "Җанымның хуҗасы булган Аллаһ белән ант итеп әйтәм" ди. Аның шушы аяклары ди, сез менә булай дип көлгән. Кыямәт көнендә Ухуд тавыннан авыррак булачак ди. Кемнең хаҗга барган бар? Кемнең Мәдинәгә барган бар? Ухуд тавы, ул теге укчылар тавы түгел. Бер тау түгел, ул аның артында 8-9 километр га сузылган Ухуд тавы. Зур ул. Шулай бит. Шушы аяклары ди Ибн Мас'удның кыямәт үлчәвендә Аллаһ каршында Ухуд тавыннан нәрсә? Авыррак килер ди. Димәк, нәрсә? Тәне арык булса да, калбе тулы. Шулаймы? Аның иманы тулы. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә икенче фикер, кешеләр үзләре кыямәт көнендә салынырлар ди, үлчәүгә ди, үлчәүгә салынырлар ди. Шуңа күрә кемнедер таза китерәләр. Бернәрсәсе юк икән, иттә, майда, канда тизәк, бөтен нәрсәсе юк, шулай бит инде. Кемдер тәне арык булса да, ул бит инде менә бу дөньяда һаман без тис кыяфәткә карап бәя куябыз. Шулай бит? Мәсәлән, кеше шундый таза, гәүдәле дикән, без, бу кишле кешедер инде дип. Шулай бит инде. Әгәр дә бер кичкенә генә шундый бер ни генә булса, арык шундый җилдә селкенеп йөри торган, инде аңа ул хәтлек җулда бирмиләр. Шулаймы? Аннан артык курыкмыйлар да, урысча әйткәндә, оказывается, Аллаһ каршында нәрсә? Теге безнең үлчәүләр бу дөньяда тегене зур итеп, тулы итеп күрсәтсә дә, моны бик җиңел итеп күрсәтсә дә, кыямәт көнендә бөтенләй киресенчә булачак. Хөкем. Шуңа күрә Ибн Мас'удның аягы нәрсә? Кыямәт үлчәвендә Ухуд тавыннан да авыр булыр дип әйттем. Өченче караш. Üçüncü караш, галимнәре әйтә, кыямәт көнендә кешенең гамәл дәфтәрләре куелыр ди. Гамәлләре язылган сәхифәләр, битләр дип әйтәбез инде, кагазьләр куелыр дип әйтелә. Һәм аларның да дәлилләре бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, кыямәт көнендә ди, Аллаһ Тәгалә минем өммәтемнән ди бер кешене сайлар ди. Һәм шушы кеше ди бөтен мәхлуклар каршында чыгарылыр ди, басыр ди. Һәм аның ди дөньялыкта кылган гамәлләре язылган 99 бит ачылыр ди. Менә ул сәхифә, ул бит инде менә булай свиток сүтелә. Шулаймы? Шуны сүтә 99-ны ачырлар ди. 99-ны ди. Һәм кешенең карашы кая кадәр җитсә, аның һәр бите шуңа кадәр җитер ди. Без горизонтка кадәр. Менә уйлап кара, аны күз алдына китереп булмый. Аның гамәлләре язылган 99 бит, һәр берсе күз карашы кая кадәр җитә, шунда кадәр сузылыр ди.
горизонтка кадәр, офыкка кадәр дип әйтсәк тә була. Шулай бит. Ләкин бу гамәл дәфтәрләрендә нәрсә? Аның хаталары. Аның дөньялыкта кылган гынахлары язылыр. Бу мөселман кешесе. Ләкин мөселманның да нәрсә? Гынахлары җыела. Шул гамәлләре язылыр ди. Шуннан соң аннан сорарлар ди. Менә шушы синең 99 биттә язылган берәр гамәлеңне инкар итәсеңме, юкмы дип сорарлар. Ягъни, может, фәрештә ялгыш язгандыр, может, ашыгып язгандыр, бәлки белмичә язгандыр, арттыргандыр. Шуннан соң бу кеше нәрсә дип әйтә? Ул әйтә, Аллаһ Тәгалә сорый, мин билгеләгән фәрештәләр бәлки сиңа зулымлык кылганнардыр ди. Артыгын язганнардыр ди. Шуннан соң ул әйтә, юк Раббым ди. Юк Раббым, бөтенесе дөрес ди. Буларның бөтенесен мин кылдым ди. Сиңа төшә бөтенесе. Чөнки видеосъемкалар да бар. Аллаһ Тәгаләнең бит хикмәте зур. Бөтенесе искә төшәчәк. Бөтенесен искә төшерәчәкләр. Все зафиксировано, запротоколировано, шуңа күрә бернәрсә качмый. Шуннан соң ул әйтә, юк Раббым ди, бөтенесе бар ди. Ә син ди аклануың бармы соң берәр ди? Син үзеңне берәр төрле аклый аласыңмы ди? Менә шушы монсын ялгыш эшләгән идем, монсын белмәгән идем, бармы ди үзеңне акларлык берәр нәрсә ди? Шуннан соң бу нәрсә ди? Юк Раббым ди. Бернәрсә аклана алмыйм ди. Бөтенесе дөрес ди, менә шушында ди, акланыр бер сүзем дә юк ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, юк ди. Аның ди безнең хузурыбызда бер гамәле бар ди. Бер гамәле изгелеге бар ди. Һәм бүген ди бер кемгә дә зулымлык кылынмас ди Аллаһ Тәгалә. Бүген бер кемгә дә зулымлык кылынмас ди. Шуннан соң фәрештәләр китерәләр кичкенә генә бер кагаз. Шулай төрелгән кагаз китерәләр. Һәм шул кагазны ачалар, анда аның дөньялыкта әйтеп яшәп килгән нәрсәсе? Ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһ дигән аның шәһадәте. Шәһадәт кәлимәсе. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кара ди үзеңнең үлчәвеңә ди. Кара ди. Шуннан соң бу кеше әйтә, я Раббым ди, менә бу 99 гынах язылган, 99 биттә ди, минем ди, миллионнарча гынахлар язылган 99 бит белән бу кичкенә генә кагаз ди ничек чагыш алсын инде ди. Теге бу миңа не поможет ди. Үз әйтә, кеше үз әйтә. Чөнки тегендә 99 офыкка кадәр гынахлар, ә монда берәү. Шуннан соң Аллаһ нәрсә ди? Бүген бер кемгә дә зулымлык кылынмас ди. Бөтен кешегә мин гадил булам ди. Шуннан соң үлчәүнең бер ягына Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә. Куярлар шушы кагазны ди, бер кагаз шәһадәт кәлимәсе белән, икенче ягына нәрсә? Аның 99 гынахлар язылган 99 битен ди куярлар ди. Сәхифәсен ди. Һәм шушы бер кичкенә генә кагаз ди, үлчәүдә авыррак килеп, теге 99 нәрсә? Гамәл җиңел килер ди. 99 бит гамәл җиңел килер ди. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә дип өстәп куя ахырдан? Аллаһның исеменнән дә авыр нәрсә юк ди. Ягъни авыр дигән сүз весомый әйбер юк ди. Чөнки Аллаһның исеме булды, ашһаду ан ла илаха иллаллаһ. Шулай бит инде. Бу хадис Имам Тирмизи риваятында килә. Гомумән инде моның турында хадислар бар. Аллаһ Тәгаләгә ширик кылмау өчен. Бер Аллаһка гына гыйбадәт кылган өчен. Чөнки икенче бер хадистә кеше килә, аның офыкка кадәр гынахлары язылган. Ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди? Әгәр дә Аллаһ Тәгалә әйтте ди, кыямәт көнендә ди, әгәр дә бер кеше килеп, аның офыктан офыкка кадәр гынахлары булып ди, ләкин шул ук вакытта миннән башка затка бер кемгә дә гыйбадәт кылмаган булса ди, мин аңа күпме гынахлары булса, шуның кадәр мәгъфират белән киләм, аны гафу итәм ди. Шуңа күрә монда кешенең иманы, монда кешенең таухиды, монда кешенең бер Аллаһка гына гыйбадәт кылуы нишләде? Авыррак килде. Менә шушы шәһадәт кәлимәсе авыррак килде аның 99 дәфтәреннән. Шуңа күрә бар галимнәр әйтәләр инде, менә шушы кыямәт көнендә гамәл дәфтәрләре язылыр ди. Монда күп галимнәрне китерергә була инде.
Ләкин шуны да әйтергә кирәк инде, һәр фикер хуҗасының да бар дәлилләре, бар хәдисләре. Шуңа күрә без һәрберсе дә дөрес дип әйтә алабызмы? Һәрберсе дә дөрес дип әйтә алабыз. Калганын Аллаһ белә. Бәлки кемнеңдер гәүдәсен куярлар, кемнеңдер гамәл дәфтәрләрен куярлар, кемнеңдер гәүдәсен дә гамәл дәфтәрен дә куярлар. Аллаһ үзе белүче. Аллаһ үзе белүче, ләкин Аллаһ гадел һәм бер кемгә дә ул золымлык кылмый, бер кемгә дә кылмаган гынахасы өчен нәрсә җәзасы бирелми. Шуңа күрә үлчәү, мизан, ул мәвазинул кист дип Аллаһ Тәгалә тик томалга гына әйтмәде. Установим весы справедливости дип Аллаһ тикмәгә генә әйтмәде. Димәк, ул гадел булачак һәм Аллаһ Тәгаләнең үлчәүләре бер кемгә дә золымлык кылмаячак. Кайбер гамәлләрне искә төшереп китик, үлчәүдә авыр булган. Айрыша безнең инде үлчәүләребездә күбрәк изгелек булсын өчен шушы гамәлләрне кылырга кирәк. Иң авыр, кыямәт көнендә иң авыр үлчәүдә иң зур авырлык бирә торган, кешенең изгелекләренә бик күп файда бирә торган сыйфат ул күркәм әхлак. Моның турында әйттек, шулай бит кабатлап китәм инде. Абу Дарда радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, кыямәт көнендә ди, мөэминнең үлчәвендә ди, әхлагыннан да, күркәм әхлагыннан да зур нәрсә булмас ди, авыррак нәрсә булмас ди. Һәм дөреслектә ди, Аллаһ нәрсә дип әйтә, фәхиш, бозык, яман сүзләрне сөйләүчеләрне яратмый ди. Аллаһ Тәгалә яратмый ди. Бозык, яман, фәхиш сүзләрне сөйләүчеләрне. Ягъни монда сүз бара, инде ассызыклап Аллаһ Тәгаләнең илчесе подчеркивает, шулай бит, телне әхлаксызлыктан саклау. Чөнки гарәпләрдә шундый әйтем бар, бәлаул инсани минәл лисан. Кешенең бөтен бәласе теленнән килә ди. Телдән килә ди. Кеше үзенең күп вакытта әдәпсезлеген, әхлаксызлыгын каян күрсәтә? Кайсы агъзасы белән? Теле белән күрсәтә. Теле белән. Чөнки тел тик тормый. Кул җитмәгән, аяк җитмәгән җиргә нәрсә җитә? Тел җитә. Кешенең башына кул җитмәсә, залимның кулы җитмәсә, теле җитә. Шулай бит. Шуңа күрә иң беренче Пәйгамбәрбез әйтте, ул әхлак диде. Мөэмин өчен кыямәт үлчәвендә иң зур нәрсә ул әхлак диде, иң авыр нәрсә. Һәм Аллаһ яратмый диде. Хәтта ненавидит дип килә. Ачулы кемгә? Теле бозык, фәхиш кешеләргә диде. Шуңа күрә телне әхлаксызлыктан тыю ул мөселман өчен бик мөһим әйбер. Чөнки ачуга бирелеп, кешенең теле бик күп әхлаксызлыклар кылырга мөмкин. Кеше кирәкмәгән шаксыз сүзләр әйтергә мөмкин. Кеше кемгәдер тавыш күтәреп кирәкмәгән җирдә аңа зулымлык кылырга мөмкин. Кеше гайбәткә керергә мөмкин. Кеше бохтанга керергә мөмкин. Кеше ялган сөйләргә мөмкин. Шулай бит инде. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән сорадылар, бер хатын турында әйттеләр. Я Расулаллаһ, ул ди, төне буе нишли? Төне буе тахаҗҗуд укый, көндезләрен ураза тота ди, ләкин теле белән күршесен рәнҗетә ди. Ягъни, бәлки кычкырышадыр, бәлки алдашадыр, бәлки аның гайбәтен сөйләп йөридер. Шулай бит, аны мыскыл итәдер, ягъни тел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Ул хатында хәерлелек юк диде. Һәм аның урыны җәһәннәмдә диде. Каясың тахаҗҗуд? Кая аның көне буе уразалар? Файдасы юк. Ни өчен? Чөнки аның теле нишли? Бөтен нәрсәне юкка чыгара. Шуңа күрә күркәм әхлак диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм Аллаһ иң яратмаган бер бозык тел диде. Бозык тел диде. Хәтта Айша радиллаһу анха Пәйгамбәребезне мыскыл иткәч, кайбер халыклар аларга каршы, аларның мыскыллы сүзләренә каршы җавап бирде, ләгънәтле сүзләр белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Айшаны тыйды. Айша, фәхиш телле булма диде. Ла такуни фахиша диде. Я Айша, ла такуни фахиша диде. Фәхиш телле булма диде. Фахиша ул бездә инде теге женщина непристойного поведения әйтелсә инде, фәхиш ул бозыклык, бозык телле дә ул шундый. Бозык телле. Шулай бит.
Һәм хәтта нәрсә диде? Бер вакыт Гайша ачуга бирелеп, нәрсәдер әйткәч, синең бу сүзеңне диңгез суына салсак, диңгез суы бузылачак диде. Бер сүзең бөтен диңгезне бозачак диде. Бит инде менә бер чиләк чипчиста кыю суына бер тамчы колорадский жук агуы салсаң, ул суны берәсе эчәме? Юк, бетте. Шуның кебек синең сүзеңне ди диңгезгә салсаң, бөтен диңгез суы бузылачак ди. Шуңа күрә кеше бик күп гөнаһка керә. Үз өстенә бик зур гөнаһ ала, тел сәбәпле, Алла сакласын. Алга таба ике сүз. Аны искә төшереп китәм, аны инде әйттек. Шулай бит, ике сүз. Аллаһ аларны ярата, телгә җиңел, үлчәүдә авыр. Субханаллахи ва бихамди ва субханаллахил азим. Бу сүзләрне өйрәнегез. Өйрәнегез. Алга таба Абу Малик әл-Аш'ари радиллаһу анһу тапшыра Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте. Тахарат, ягъни чисталык иманның яртысы диде. Чөнки ислам, иман һәр вакыт чакыра нәрсәгә? Чисталыкка. Чисталык ул күңел чисталыгы гына да түгел. Хәтта тел чисталыгы гына да түгел, гомумән кешенең тәне чиста, киеме чиста, яшәгән җире чиста. Шулай бит? Иманның яртысы диде. Һәм әлхәмдүлилләһ ди, әлхәмдүлилләһ үлчәүне тутыра диде. Әлхәмдүлилләһ сүзе үлчәүне тутыра диде. Субханаллахи ва бихамди ул җир белән күк арасын тутыра диде. Җир белән күк арасын тутыра диде. Бу Имам Муслим риваятендә килә. Менә бу зикрләр, бу тәсбихлар, нәрсә? Хәмдләр үлчәүне тутыра, җир белән күк арасын тутыра дип әйтте. Менә монда да зикрләр турында. Шулай бит. Шулай ук Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра икенче бер хадис. Әгәр дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә кеше ат асраса ди, атлар асраса ди, һәм ул атларны асрый ди, Аллаһ юлында тотыр өчен ди. Элек бит инде бөтен нәрсә ат белән булды. Шулай бит. Әгәр дә мөселманнар җихадка, сугышка чыксалар, ат кирәк иде. Шулай бит. Әгәр дә каядыр күчәсе булса, каядыр барасы булса, ат кирәк булды. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә бер кеше Аллаһ юлында асраса атты, Аллаһ юлында тоту өчен ди. Шул ук вакытта Аллаһка иман китерсә һәм аның вәгъдәсенә ышанса ди, ул атлар күпме ашасалар ди, күпме эчсәләр ди һәм күпме тизәк чыгарсалар ди, йомышын үти бит инде ат. Аның тиресе, сидеге шулай бит. Бөтенесе кыямәт көнендә үлчәүгә куелачак ди. Ягъни атны Аллаһ юлында асраган өчен ат күпме пешән ашый, күпме салам, күпме солы ашый, аны ашый, бөтенесен куячаклар үлчәүгә. Күпме су эчсә үз гомерендә, шул суларны үлчәүгә чыгарачаклар. Аллаһ бөтенләй берен таба. Бөтенесен китерә. Һәм шул атның хәтта күпме тизәге, тиресе, күпме шүбе, күпме сидеге булса, шул атның бәүле дә, сидеге дә куелачак кая? Кешенең изгелеге ягына куелачак. Ни өчен? Чөнки атны Аллаһ юлында асрады. Бүген инде машина дип әйтсәк була. Ат асрамыйлар бит инде. Аллаһ юлында кемдер машина итә, шулай бит. Изге юлда машинасын бирә, бензинын яга, майы отработкалары яна, бөтенесен иншалла үлчәүгә куелачак инде. Менә шундый нәрсәләрне бүген күтәрдек үлчәү белән бәйле. Үлчәү белән бәйле Аллаһ Тәгалә инде безгә үлчәүләребезне авырайтучы, ягъни изгелек тәлинкәсен авырайтучы гамәлләр бирсен, кылган эшләребез шушында килеп гыйлем алуларыбыз, адымнарыбыз иншалла шушында вакыт сарыф итүләребез бөтенесе дә кыямәт көнендә үлчәүдә изгелекләр ягында булса иде иншалла. Һәм киләсе безнең тема булачак кыямәт күле дип әйтәбез инде. Кыямәт күле, хаус, ягъни менә шушы үлчәүләрдән соң кешеләр җыелачак шушы Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бүләк ителгән бер күл. Ул инде сулык дип әйтәбез, водоем. Һәм шул судан кемнәр эчә, кемнәр мәхрүм кала, иншалла шуның белән дәвам итәрбез дә. Аннары соң инде әкрен генә кешеләр бүленә башлый инде. Кемнәр утка, кемнәр җәннәткә иншалла. Безнең шулар гына калып килә инде. Иншалла. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.